TMTV. Selam dostlar, Tatmus TV телеканалында татар эстрадасының ең қайнар яңалыкларын туплаган шоу-биз тапшыруы. Шоу-бизнеста нинди яңалыклар, үзгәрешләр бар? Хәзер барысы да ачыкларбыз. Сезнең белән мин, Айгөл Рахимова. Бүгенге тапшыруда Илдар Хакимов һәм Элвин Грей сүзгә килгән. Ләйсән Гимаева йөкле килеш фотосессия ясаган. Татmus TVда Рамил Аймеддиновтан яңа проект. Моннан тыш, популяр җырчы TMTV премиясе номинаты чәчкә белән кызыклы репортаж карарбыз. Ұзаққа сузмай, башлайт. Бу атнада татар эстрадасында чираттагы зур бәхәс кабынды. Бу юлы карамашы Элвин Грей һәм Илдар Хакимов арасыннан үтте. Егетләрнең бәхәсенең сәбәбе күптән түгел, бер матбугат конференциясендә Илдар Хакимовның Элвин Грейны үсмерләр проекты дип атавы. Хакимов шулай ук Элвин Грейның Салават Фатхаддинов белән бәхәсен мәгънәсез дип атады. Салават Закиевич заманында Уфада 20 көн концерт куйган кеше. Элвин Грей 30 сезон эшләгәннән соң сөйләшербез диде ул. Элвин Грей исә Илдарның сүзләренә интернет аша җавап бирде. Илдар, мин сезне кеше буларак хөрмәт итәм. Әмма миңа кызык, бу сүзләрне мин яныгызда утырсам да әйтер идегезме икән? Дип язды ул Инстаграмында. Интернетта тамашачылар фикере икегә бүленде. Кемнәрдер Уразова Хакимовны, икенчеләр Элвин Грейны яклады. Кайберләре бу күренешнең чираттагы пиар булуында әйтте. Нәтиҗәдә Илдар Хакимов Элвинга дус булып калырга тәкъдим итте. Мине журналистлар дөрес аңламаган. Алга таба да дус булыйк дип язды Илдар үз Инстаграмында. Ике җырчы арасында бәхәс моның белән генә бетәрме? Әлегә әйтеп булмый. Барысын да вакыт күрсәтер. Бала көткән вакытта фотога төшү модага кирип китте. Эстрадабыз җырчылары да бу тенденциядан читтә калмый. Биздән 3нче тапкыр әни булырга җыйнычы Ләйсән Гимаеваның да яңа фотосессиясе булган. Бер генә көнгә булса да җәйгә кайтып килдем. Тизрәк шундый чәчәкләр арасында йөрисе, матур күлмәкләр киясе килә дип язган Ләйсән фотолар астында. Бу хакта безнең телеканал аша эксклюзив рәвештә Булат Байрамов үзе хәбәр иткән иде. Интернетта Ләйсәннең тыңлаучылары туачак сабыйның кем буласын чамалый башлаган иде. Кем булса да, ярый, иң мөһиме сәламәт булсын. Татmus TV телеканалы Байрамовлар гаиләсендә көтелгән зур эшләрендә уңышлар тели. Соңгы тапкыр гашык булуымны сине күргәч көнне аңладым. Тик соңгысы булсын инде диеп мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Яшь җырчы Рамил Аймеддиновның көлке көне уңайыннан безнең каналда чыккан Мактау тактасы дип аталган проектын күргәнсездер.
Әлеге тапшыруда Рамил танылган җырчыларны кунакка чакырып, аларга үзләре турында тискәре комментарийлар укыта. Җитмәсә, кунаклар аларга җавап та бирергә тиеш. Я җырчыга мактау тактасы проектын идеясы ничек килгән? Моны Рамилнең үзеннән сорадык. Хәзер социаль челтәрләрдә йолдызлар турында бик күп комментарийлар язалар. Яхшы гына түгел, начарлар да бар. Шуңа күрә без яңа тапшыру оештырырга дип карар иттек. Шушы тапшыруда йолдызлар шушы начар комментарийларга җавап бирәләр. Үлеп сине сагынам иркәм, хәлләремне син белсәң икән, җырларыма исемеңне кушам кичен иртән. Сыйнасымны сиңа иркәм, бүләк итәм. Саклый күңелдә гомергә шын ярату дигән сак хисне, җанымнан артык күрәм кадерләм, үзенеп сөем яратам сине. 21 апрель көнне Казанның Пирамида концертлар залында TMTV премияларын тапшыру тантанасы узачак. Кызыл килем, сез яраткан артистлар, популяр хитлар булар барысы да TMTV премиясы. 100дән артык номинантның бары тик 40 гына премияга ия булачак. Шәп тантанага сезне дә чакырабыз. Билетлар kassir.ru сайтында һәм 297 43 77 телефоны аша көтәбез. Шоубыз тапшыруның иң күңелле мизгелләренең берсенә килеп җиттек. Хәзер сезгә TMTV Production коллективы төшергән яңа клипның тизерын карарга тәкъдим итәм. Бүгенге тизер яшь җырчы Ия Гайнетдинов клибыннан. Икенче атнага әлеге иҗат җимешенең тулы вариантын карарбыз. Ә хәзер тизер карыйбыз. TMTV. Шоубыз тапшыруның корреспонденты Дамир Зинатуллинның чираттагы репортажы әзер. Бу атнада Дамир эстраданың популяр җырчысы, TMTV премиясе номинанты Шәшкәне спорт залына чакырган. Дамир белән Шәшкә анда спорт белән генә шөгырьләнеп калмаган, ә җанлы һәм кызыклы әңгәмә дә корган. Узакка сузмый карыйбыз. Шоубызда репортаж. Сәлам дуслар, шоубызда бүген кунакта татар эстрадасының популяр җырчысы, татар җыры фестивале лауреаты, TMTV премиясе иясе Шәшкә. Шәшкә, сәлам. Сәлам, Дамир, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар? Без бүген Мираж отелендә урнашкан махсус фитнес-центрга килдек һәм гадәттә яз көнендә инде җәйге сезонга әзерләнә башлар һәм без бүген Шәшкә белән махсус кичкенә генә тренировка үткәрәчәкбез. Дуслар, безнең тренер бүген махсус тренерыбыз Әсхәт Дебир Шатыр. Сәлам, Әсхәт. Сәлемсез, ни хәлләр? Аллаһка шөкер, үзегездә ничек? Бездә бик әйбәт. Менә язлар, кыш бетте инде бездә язлар, карлар или майлар гына ремешләп. Менә, әйе, нәкъ шундый проблема белән без килдек. Җәйге сезонга әзерләнәсебез килә. Шәшкәне танығансыңдыр инде, әйме? Балалар күргән бар ул кызны. Безгә бүген махсус тренировка сездән кирәк булачак. Нәрсә эшләргә, ниндирәк рекомендациялар, ниндирәк киңәшләр бирәсез икән? Әйдәс, сөйләшик, җәйгә әзерләник. Әлбәттә, кеше шөгыльләнмәгән булса, менә кышлар буе күбесе бит кышлар шөгыльләнми дә, аннан соң яз җитә башлагач, үзенең фигурасы турында уйлаштыра башлый, һәм дә инде тизрәк спортзалга килеп, нәрсәдән башларга белми. Минем күнегүләр бик гади, чөнки кешене иң беренчедән мышцларны эшләтергә, мышцларны төрле нагрузкаларга әзерләргә кирәк, чтобы травма алмастан. Шуңа күрә безнең иң беренче күнегүләр брюшной прессны, куршак, менә не пресс. Пресс бит бу, пресс. Шул пресслардан башлыйбыз.
Фитнес заллар менә нәкъ инде эмоцияләрне чыгарыр урыны дип әйтергә дә була. Самый әйбәт урын фитнес-центрда, чөнки менә настроениең булмаса, шундый авырлык вакытларда булаш, просто кайфың булмый. Шул вакытта шөгыльләнә башлагач, обливать салкын сулар белән обливаться, дөнья башы матурайга бара. Гормон радости вырабатывается диләр, когда Гормон счастья. Ай. Асад бер-ике сорауым бар сезгә. Ул да булса, җәйге сезонга гомумән пресс булсын өчен, мускуллар күренеп торсын өчен, дөрес ашап, дөрес тукланып, тренировкаларга йөреп, ничә айда бу максатка ирешергә була? Беләсезме, бар бит шундый кешеләр, алар кышы бу шөгыльләнмәй һәм килеп бер ай эчендә мечта иттеләр, бер ай эчендә үзен нормаль рәвешкә китерү. Ул да булса бик авыр, организмга ул стресс булачак. Шуңа күрә обязательно көтергә түгел, аның кемгәдер может 2 ай җитә, кемгәдер 3 ай, кемгәдер 1 елда җитми. Шуңа күрә әйтеп булмый, кешенең ул беләсем нәрсәдән тора. Ул да булса бер основной обмен дип атала, метаболизм. Кемдер, например, җиклаганда бөтен тортлар ашап җиклай, ул аның май үсми. Ә кемдер бер әзгенә бер кисәк торт ашкас, ул сразу 2 килограмм зура. Шуңа күрә монда һәр кешенең үзенең метаболизмы бар. Шуңа һәр кешенең отдельный совет кирәк. Общий кешегә әйтеп, минемчә дөрес түгел, чөнки һәр кешене карарга кирәк, нинди образ жизни алып бара. Ул шундый сорау. Сезнең фигурага инде минем уйлавымча, безнең артистларда гомумән кешеләр көндәш хисе бармы икән, килеп сорыйлармы, нишләдең, нинди күнегүләр ясадың, нинди теге файдалы эшләр эшләдең дип сорыйлармы? Юк, Дамир, алай сырганлар юк, чөнки мин бит гомер буе спортта, шуңа күрә ул да булса җырлау минем өчен хобби булганга, мин гомер спорт залда эшләгәч, мин үземнең услугаларны сатам бит. Если, например, үземнең шундый кырсак бүксә атылып чыкса, мин кешене өйрәтергә могу. Шуңа күрә мин һәр вакытта нормаль рәвештә, нормаль фигура белән булырга тиеш. Если кешегә син ниндидер совет бирә калсаң, син үзеңә баштан кизгә кара, аннан соң гына совет кешегә бирергә можешь. Ширкә әйдә синең белән аралашып алыйк, гомумән нинди яңалыкларың бар икән, нәрсә эшләп йөрисең? Бүгенге тема гомумән ябыгу, фитнес булгач, синең өчен диета, спортзал, алар якын әйбер микән? Бик тә якын, бик тә кирәк әйберләр, әмма дә ләкин соңгы арада теге гаилә булгач миндә ул һәр даим рәвештә шөгыльләнеп булмый. Син үзеңнең фигураң белән канәгать түгел дип әйтә аласың. Яисә ярый, ләкин кирәк әле эшләргә дип уйлыйсыңмы? Ничек менә? Булай уйлаганда мин үземнең фигурам белән бик канәгать, минем тормыш иптәшем дә канәгать. Монсы мөһиме. Монсы мөһиме. Ләкин ничек дип әйтим, җырчы булгач, сәхнәдә булгач, халык күз алдында булгач, тагы да үзеңә ниндидер таләпләр арта. Аннарсын телевидение бит ул менә 10-15 килограммга арттырып күрсәтә. Шуңа күрә кай вакыт син үзең кичкенә икән, телевизордан бигрәк зур булып күренәсең диючеләр бар. Шулай булгач, бераз гына ябыграк булсаң, телевизордан нормально гына күренәсең инде. Ялгышмасам, синең аудиторияңда, синең иҗатыңда яратучылар егетләр. Ну, ир-ат затлары бит инде. Гомумән язалармы комментарийлар фигура турында дип әйтәм инде. Бүген фигура булгач, фигура турында сөйләшик инде. Соңгы арада менә ир-атларга түгел хатын-кызлар да яза башлады. Ничек сез ябыгасыз, нәрсәләр эшлисез дип сораучылар, кызыксынучылар бик күп. Иң беренче инде минем җавабым, соңгы арада мин нәрсә эшли башладым. Дөресен әйтергә кирәк. Ирем эштән кайтуга ашарга әзерлим, ләкин аның белән бергә утырып ашамыйм. Бу бик зур әйбер, бик мөһим әйбер. Чөнки ирең эштән кайта, син белән сөйләшә, аңа кушылып ашап утырсаң, әлбәттә син тазарасың, шулай бит, аны дөресен әйтергә кирәк. Менә шулай эшли башлагач, мин үземдә уңай якка үзгәрешләр сизә башладым. Инде егетләргә килгәндә, чынлап та егетләр дә язалар. Мактау сүзләре бик еш ишетәм, комплиментлар мин. Шуңа күрә мәхәббәт аңлаталар. Фигурагыз матур дип әйтүчеләр бар. Фигурагызның кайбер өлешләре матур дип әйтүчеләр бар. Бик зур рәхмәт.
Ирек укып торадыр минемчә, мин теге ялгышып та әйтмимдер, әйме һәрбер сообщение, һәрбер хәбәрне укып барадыр, аннарсын син генә укыйсыңдыр әлеме? Ул әле укып кына калмый, кай вакыт җавап бирергә дә мөмкин. Тискәри итеп түгел, киресенчә уңай итеп җавап бирергә дә мөмкин минем исемнән. Димәк, сезнең инде бу өлкәдә көнләшү, бер-берегезгә анда төрле кирәкмәгән фикерләр тудыру юк. Барысында теге ышандырылган, бер-берегезгә ышанып яшисез. Әлбәттә, ышанычсыз яшәргә мөмкин түгел. Аннарсын без бит инде современный дөньяда яшибез. Без профессия буенча да бер-беребезне аңларга тиеш. Сорыйсым килә, яшь егетләр үзеннән яшьрәк тормыш иптәшләр эзлиләр. Ә менә ирек киресенчә, ул башка төрле, һәм инде үзеннән аларак тормыш иптәшен тапкан. Синдә нәрсә тапкан икән дип уйлыйсың? Беләсең, Дамир, менә без бит ирек белән баштан дуслашып кына йөрдек, дус булып, аннарсын эшли башладык бергә. Менә шул дәврдә минем орттан йөргән берничә җегет булды инде. Ирек аларны белә иде хәтта. Аның нәрсәләр кичергәнен мин белмим. Әмма ләкин ул яңадан гына инде. Алар да яшь идеме? Юк, алар миңа кар өлкәнрәк. Ул миңа яңадан гына әйтте. Мин уйладым да, мин үземне китмәсәм, син башка кешенеке булачаксың дидем дә, шуңа күрә үземне китәргә тырыштым диде ул. Бер нинди курку хисе юкмысың? Яшь кеше бит инде бар, яшь кеше дигәндәй, бу теге шундый кызык сорау дөресен әйткәндә. Бераз бар. Яшьрәкләргә карамыймсың ул? Дип туры бәреп сорыйм инде. Яшь кызларга карамыймы ирек? Ну, бәлки карыйдыр инде, күзе бар бит инде аның әйбәт. Ну, карасын, нишләп ул сокланып карый бит. Мин уйлыйм, әгәр дә андый-мондый ниятләре булса, ул миңа аны килеп әйтергә тиеш, һәм без моны хәл итәргә тиешбез дип. Ләкин шулай ук бит минем дә алдымда бүтән кеше барлыкка килергә мөмкин. Бу бит мөмкин түгел дигән сүз түгел. Без инде алдан ук сөйләшеп куйдык. Әгәр дә тормыш бит инде төрлечә бара. Әгәр дә андый-мондый хәлләр булса, хыянат итеп алдап яшәмәскә, бер-беребезне ничектер аңларга тырышып җибәрергә. Менә шундый без шундый килешү төзедек. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Шуңа күрә сезнең гаиләдә минем уйлавымча теге әрләшү, тавыш кубу андай бер бик еш түгелдер, әйме? Еш түгел, но булгалы инде. Бик сирәк. Мин хәзер синең күзләреңә карыйм, күзләрең әзрәк кенә яшьләнде. Мин сизәм генәме, яисә ничектер шундый теге нинди әйбер уздымы? Ирек теге югалтасың килми дигән күкмез. Күзеңдә яшьләр барлыкка килде хәзер. Безнең шундый хис белән яшибез. Мин инде шундый хис белән яшим, бәлки ул да шулай яшидер. Без һәрбер көннең кадерен белергә тырышабыз. Һәрбер көн белән сөенеп, безнең бит инде кызыбыз да туды, шуңа күрә бу безнең өчен бик зур бәхет, бик зур шатлык. Аның үскәнен, аны менә үстерәсебез дә килми безнең. Аның шушы бүгенге көндәге тәпи йөрүләре, сөйләшүләре, шушы бүгенге мизгилләрне без саклап, бүген көнне бәхетле булырга тырышабыз. Весна турында да сорыйсым килә. Исеме турында сорап тормыйм инде. Гомумән аның турында инде сораулар күптер. Хәзер нәрсәгә өйрәндегез? Нәрсә эшли беләсез? Үсәсез? Аңладым, синең саклап каласың килә менә шундый теге әле үстерәсе килми, тәпи йөри башлаганын күрәсе, бәхетле чаклар инде. Кызыбыз инде хайран үсте. Дөресен әйткәндә, үзебез дә сизмибез. Хәзер беренче сүзләре барлыкка килде. Әйберне сорап ала башлады. Хәзер дайте ди. Теге навы безгә дәшә. Аннарысын бер әйберне атып бәрә дә куда ди башлады. Менә әлегә урысча теле ачылды, но татарча сөйләшергә тырышабыз. Булай аңлый, татар телендә аңлый үзе. Алга таба ничек булыр? Пока барсы да яхшы. Без инде бик довольны. Ул бик
акыллы бала булды безнең. Менә күз тимәсен. Бүтән балалар белән чагыштырганда да аның ничектер күзләре уже өлкәнчәрәк. Бүтән әйткән сүзне аңлый. Менә тышкы кыяфәткә килгәндә иреккә шаттым мин аны күбрәк. Менә характерга килгәндә кемгә ошаган икән? Сиңа яисә тормышта яшәгәнме? Белмим инде, миңа да ошап куя бугай кайвакыт. Кыйнап та куя ул безне шунда бер нәрсә ошамаса. Тышкы кыяфәте әтисе инде. Чәчләре генә минеке булай бүтән җире әтисенеке кебек. Гел каягына очрашмасак та, илең белән син бүтән эшләреңне ул алып бара. Ул синең продюсерың дип әйтергә буламы яисә? Продюсер бит инде ул бүтән иҗади процессны алып бара торган кеше. Ул минем ничек дип әйтим, бүтән эшемне эшли инде. Менә миңа шулай кирәк, миңа булай кирәк дип ул инде бүтән әйберне белә. Шуңа күрә мин ансыз, ике канатсыз кебек. Ул миңа зур таяныч. Булай инде бүгенге көндә Барс Медиа компаниясе белән без хезмәттәшлек итәбез. Бергә эшлибез. Инде бик рәхмәтле, чөнки иҗат кешесенә бит ул зур поддержка да кирәк. Андый компания булу ул минем өчен, безнең гаилә өчен бик зур поддержка. Ирең бүтән эшне алып баргач, бюджетны да, финансларын да үзе алып барамы яисә син барыбер контрольдә тотасыңмы? Акча кая киткән икән, акча каян кергән икән дип. Кайвакыт сорауды алам. Син нәрсә миннән сорау аласың ди. Мен әйтәм, мин белергә тиеш. Тегендә монда китмәсен акча дип. Киткәнеме? Юк, китми. Быел җәй көне дип әйтиммесең инде, көз көнеме яңа клип барлыкка килде. TMTV Production белән төшергәнегезне дә беләм. Ул клип сериалга ошаган, чөнки ул беренче клипның дәвамы. Идеясе каян килде? Мин 2 ел элек төшергән идем. Беренче клибымны карган Базмышка дигән җырга. Инде шундый теләк тугач, менә шушы нигә дигән җырга клип төшергә дип без уйладык та, темалары бер-берсенә үрелеп бара. Беренче җыр белән икенче җырның. Әйдәгез әле, сюжетны да шулай итик әле, икенче клипны, беренче клипның дәвамы итик әле дип, режиссерның шундый тәкъдиме булды. Шуннан чыгып без инде уйладык та, димәк, актеры да шулык булырга тиеш. Без инде 2 сериялы менә шундый мини фильм кебек килеп чыкты инде. Әле уйлыйбыз, өченчесендә төшерергә ди. Ап-ак карларны кояш каралтты, үзләребезне сулар таратты. Язлар ялварды, җәйләр елатты, көзге яңгырлар елап юатты. Сүзләре матур, хисләре ялган, күпме күңелдә әйтелми калган. Нигәсен миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр. Үзеңнең менә шулай чәчкә дип ачылып китеп, әкрен генә эстрадага менгән чакларыңны искә төшерсәң, нәрсә белән корбан итәргә туры килде, нәрсәдән баш тартырга туры килде? Андый моментлар булдымы икән? Чәчкә булып бит инде бүген генә килеп чыкмадым. Ул минем өчен бик озын юл ул. 2005 елдан мин башлаган идем. Үземнең зур сәхнәгә аяк басуымны. Корбан дип әйтмәс идем. Әмма дә ләкин ниндидер максатлар куеп алга таба барганда нәрсәләрдер төшеп кала инде ул. Кайбер дуслар төшеп калдылар. Дип әйтәм, ни өчен? Югалды дуслык. Нигә икән? Белмим. Андый шуракларны ишеткәнем бар, менә мин үземдә дә булды. Аннан соң концертлар куябыз бит инде. Ул элек мин инде баштан
өлкәнрәк артистлар белән концертларга йөри башладым. Аннары үземнең концертларымны куя башладым. Авыллар, районнар, юллар, бик күп җирләрдә йөрдек. Себерләргә чыгып китә идек. Минем сәламәтлегемә барыбер зыян килмәде дип әйтү дөрес түгел. Һәм мине бөтен минем коллегаларым аңлар дип уйлыйм. Чөнки артистка салкын тигә, ул ниндидер барыбер травмалар да була инде ул. Минем үземнең bundan 4 ел элек тешләрем бик каты, тешләрем белән интектем. Минем теш казналарыма салкын тигән һәм мин аны лишт итмәгәнмен вакытында, шуңа күрә мин тешләрем белән бик нык интектем 1 ел. Аннары менә инде тамашачыларда белә инде мин 1 ел элек колагыма операция саттым. Ул колагыма операциясы тушлай ук электән үк килгән минем авырту, ул минем салкын тиеп, мин аны вакытында лишит итмәгәнмен. Тагын мәсәлән концертка чыгып китәсең, кирәк дисең дә чабасың бит инде ул. И ул минем тора-бара хроническийга әйләнеп, минем инде перепонкам юк иде бит инде, шуңа күрә шуны лишитеп мин теге елны операция саттым. Операция саткачтын да мин әйттеләр, сакларга куштылар. Шуңа күрә мин хәзер концертлар белән чыкканда бар тик җылы клубларга гына концертлар куярга барам. Кыр казылар кире кайтырмы? Шингән гөлләр шәшәк атармы? Мин сагынган кебек син дә сагынасыңмы? Әллә мин генә сагынаммы? Мин сагынган кебек син дә сагынасыңмы? Бәлки мин генә сагынаммы? Сине соңгы вакытта сәхнәдә мин гитара белән күрәм. Бу синең яңа образыңа элемент өстәлдеме, ничә кирәк? Бу минем образыма ниндидер яңалык кертү булды. Яңа җырым барлыкка килде минем иң яхшы көн дигән. Бу җырда мин ничектер уйладым да, менә карале, менә шу җырда минем гитара белән чыгып җырлыйсым килә дип. Үземнең шушы җырымны тамашачыларга да күрсәтәсем килде. Чынлап та безнең тамашачы бит менә аранжировкага чыгасың да син җырлыйсың. Кешегә, тамашачыларыбызга кирәк тере тавыш. Мин аны кайчан аңладым, мин авылларда концертлар куеп йөри башлагач, бар тик гитарага гына кушылып, бер чыгыш ясый идем, бер выход. Кешеләр таң калып, менә уйга бирелеп, шул хәтле тыңлый беләләр безнең тамашачыларыбыз, тыңлыйлар иде һәм соңыннан бик каты кул чабалар иде. Тагын кабат сорап җырлаталар иде. Шуңа күрә мин уйладым да, безнең бит Казан тамашачысы да шундый ук авыл халкы кебек, шулай ук авылдан чыккан халкыбыз да яши бит. Аларга да бүләк итим әле, җан азыгы булсын әле дип мин инде гитара белән чыгарга булдым. Инде тиз арада тамашачыларыбыз күрерләр дип, яратып калырлар дип ышанып калам. Сезгә бүләк булсын шундый. Узган елны Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасында "Прости, дорогой, мин үз-үземә хуҗа" дигән җыр белән син номинациядә җиңеп чыктың. Быел да номинантлар арасында бар, җиңеп чыксаң, сине гитарада күрербез микән, ничегрәк булыр икән, уйлыйсыңмы моның турында? Чынлап та үткән елны мин TMTV премиясенә катнаштым. Миңа бик ошаган иде. Аннан алдагы елны да катнашкан идем, әлендә авырлык килеш катнашкан идем. Анда да бик шаган иде, бик матур, заманча проект. Быел инде уровень тагын да югары булыр дип ышанам мин. Һәм инде анда катнаша алсам мин бик шат булыр идем. Минем инде берничә номинациядә мин үземне беләм. Кайсы номинациядә булырмынмы, гомумән була алырмынмы, әлегә белмим. Шешкә, синең белән аралаштык, сөйләштек. Инде мин бүген сине башка яктан да ачтым. Һаман ачыласың дигәндәй. Шундый тыныч кына икәнеңне белә идем, ләкин хәзер инде синең кызып киткәнеңне дә аңлыйм. Рәхмәт шулай ачылып сөйләшүең өчен. Хәзер тамашачыларга мөрәҗәгать итсәң була. Барыгызны да менә шу язгы матур көннәр белән тәбрик итәм.
һәрвакытта үзегезне яратып, тормышыгызны яратып яшәгез. Җырлап яшәгез. Минем дә җырларны тыңлагыз. Һәм минем иҗатым әгәрдә сезне кызыксындырса, рәхим итегез. Мин үземнең матур җырларым белән, үземнең темаларым белән сезне һәрвакытта да шатландырырга әзермен. Концертларыма рәхим итегез. Дуслар, шулай итеп Шәшкә белән безнең тренировка ахырына якынлашты. Без бүген Мираж отелендә урнашкан фитнес-клубка килгәнек. Шәшкәгә бары тик уңышлар, җәй көне сиңа пляжга чыгып үзеңне күрсәтергә мөмкинлек булсын. Рәхмәт, бик зур рәхмәт ТМТV каналына чакырганыгыз өчен. Шул хәтле позитив энергия алдым бүгенге тапшырудан. Тамашачыларга да бик зур рәхмәт. Әйдәгез бергәләп формага киләбез. Дуслар, җәйгә бергә әзерләнә башлыйк. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Шуның белән шоу-биз тапшыруын тәмамлар вакыт җитте, дуслар. Киләсе атнада татар эстрадасы нинди яңалыклар белән шаккатырыр? Барысы да вакыт күрсәтер. Әлегә сау булашык. Мин Айгөл Рәхимова сезгә хәерле кичләр телим. Күрешербез. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.